Hulu тәкъдим итә. 20-нче телевизион анимация шәнмәсе. Профессорның фәнни язмалары, соңгы язма. Дөнья билгесез вакытка туктап калды. 1 минутымны да әрәм итмичә, мин вакыт аша үтеп, Фрай һәм Лиланы эзли башладым. Һәм аларны картлык өянәгеннән интеккән килеш таптым. Шок катып, мин аларны галәм вакыты туктаганчы мизгелгә кайтарырга тәкъдим иттем. Алар кабат яшь була ала. Ямсыз булсалар да, ләкин яшь. Ни әйтерсең? Икенче мөмкинлек телисеңме? Телим. Кемдер галәмне сүндереп киридән кабыздымы? Безне яңадан эшләтеп җибәргәннәр шикелле. Нигә сырам бозылган? Ура! Мин дусларым калдыкларын ашыйм. Хәер, нәрсә генә булмасын, иң мөһиме, бу бөтен булмаячак. Робот? Эй, мин шаяртам. Без кайттык, сабыем. Хулурама, Футурама, учалдык. Язучы авторы Мэтт Грейнинг.